Сәлем, дуслар. Сәлем, дуслар, сәлем. Менә инде ниһаять Илдар отпусктан чыкты. Рәхмәт, бeni төшереп басып тора. Хәзер ул да Бауман урамында әз генә катып ушып басып тора. Аллага шөкер, бергә. Инде минем Булатка сәламнәремне әйтәсем килә. Булат, син Балтачта яткан вакытта без рәхәтләнеп Алима белән пранк төшерәбез. Бу пранк нәрсәдә тора? Менә шу сумканы Алима безнең егетләргә остановкага хәтле алып барырга кушачак. Шул вакытта мин йөгереп килеп, бу минем сумка, кая ул китте минем сумканы дип, бу сумканы тартып алырга тиеш булачакмын. Дуслар, карарбыз кешеләрнең реакциялары ничек булыр микән. Киттек. Можно, пожалуйста, до остановки сумку мне помочь отнести? Я просто и в автобусе, ой, там такси меня заберет, и просто мне тяжело тащить, пожалуйста. Была бы очень благодарна. Вот это? Да. А если я убегу? Там денег нет, сразу говорю. А? Там денег нет. Это пранк. Мне помочь надо сумку до остановки втащить, пожалуйста. Что все куда-то торопятся. Татар тугульмесин? Татар тугульме? А, вы русский? Стоять, ребят, ты что? Куда мою сумку тащили? Это не я? Если это не я. Нет. А, молодой человек, извините, пожалуйста, вы торопитесь? Можно вас попросить? Татар тугульмесиз? Татар? Можно попросить? У меня вот сумка на столовку литрге на хатак сюда китаем. Просто ауыр сумка, мы хозяин хорошен. Проходился. Басып тұрам әмі. Мен түгілу? Прикол это. Извините, можно вас попросить о помощи, пожалуйста? Сумка надо на остановку для получалмас екен алып барған. Ауыр сумка просто. Хайрат өйдесің. Міне бұл остановка хәтлі. Мен демәдім? Мен демәдім. Бөйтігіз, татарша білесіз сіз? Менің сумканы, пожалуйста, остановка хәтлі булышмасыз мекен итерге ауыр бик зор просто. Рахмат өтсін, аха. Мені анда хәтлігіні. Мысли, ты чё? Давай сюда. Чё вы мою сумку тут тащите? Я не трогала, это он. Улалды уланы. Менә шулай, дуслар, пранкыбыз ахырына якынлашты. Алима, әзрәк эмоциялар ничегрәк? Бик кызык булды. Аферист ролендә эшләү ничегрәк? Бик не? Необычно дип әйтимме? Баштан авыррак булды дип әйтсәм була. Чөнки һәрбер кеше булышырга әзер түгел. Дөресен әйткәндә, кем ашыга, кем аңлап бетерә алмый. Но аңлаган егетләр нәрсә? Ничек соң реакциялары сиңа аңлаган егетләрнең? Кызарып, уялып та биттеләр балакайлар. Куркканнары да булды. Чынлап та, дуслар. Дуслар, менә бүгенге пранкыбыз миңа калса бик уңышлы булды. Булат, шушы пранк белән без сине җиңәчәкбез. Дуслар, урамда -20 кар яуды. Һәм инде безнең башыбызга бер гениаль ой килде. Әйдәгез, без урамда, салкында пранк төшерик. Мин әйтәм, әйдәгез, дуслар. Шуңа күрә мин бүген кунакка үзем белән Винарис ил егет не чакырдым. Винарис, без бүген нишләячәкбез? Беренчедән сәлам Булат, сәлам дуслар. Без бүген кар белән кешегә атабыз.
Eymi? Qor urunga bizning mındı şariklar bulaşak. Кешеләрнең реакциясы нинди булачагын без хәзер Göreriz. Hey, gittik. киттек. Sonya, Jax, Gitana, Jade, Sub-Zero, Scorpion, Cyrax, Smoke, Shiva, Motaro. Fight! You will never win. Дуслар, инде менә праник ахырына якынлашты. Инде безнең праник барышында кемнәр нишлисе килә шуны эшләде. Кем шатана, кем йыгыла, кем төртелә. Бер юлы даже Винарис үзе шатанып йыгыла язды. Һәм инде бу атнада без бу праник белән Ройл сине җиңәчәкбез. Rail, sana bu otla da jinirsen. Niye bula? He?